Мин Ахметгалиева Милеуша, мин Халит кызы. Шушы балалар бакчасында сандугач исемле логопед булып эшлим. Менә сез кәрҗиннәр үдә сез бик матур итеп бу шөгыль белән кайчаннан бирле шөгыльләнәсез? Бу шөгыль белән иптәшем белән инде 2 ел шөгыльләнәбез. Төрле кәрҗиннәр, җиләк-җимешләргә савытлар үрәбез. Яңадан үземнең кабинетым өчен балаларга пособиелар салырга, уенчыклар салырга, төрлечә савытлар, кәрҗиннәр, кабыклар ясыйм. Тол чыбыгын кайдан җыясыз? Тол чыбыгы үзебезнең дачабызның Ишкәй авылында. Шунда толлыкларга жүрүп, исеп йөрибез инде. Аңа бу кәрҗиннәргә 1 еллык кына үсемлекләр нидән. Уже ботаклана башласа ярамый, ужысына. Аны ничегрәк әзерлисез менә яхшы чыксын өчен? Моны яхшы чыксын өчен башта җыябыз. Яңадан 2 сәгать кайнатабыз. Безнең олы йонкысы бар авылда, урамда, костерда кайнатабыз. Олы тимер шундый бик олы тимер коробка ясады минем иптәшем, ул минем сварщикта. Шуңарда кайнатабыз 2 сәгать, яңадан кору сдираем, ошкуриваем специальный аппаратта. Яңадан инде замачивать итеп 2 сәгать обязательно замачивать итәргә кирәк. Үрәбез шуны. Сатырга үзебезгә генә ясыйбыз. Чөнки